Әнием, хәзер бүлмәбез жылынып китер. Улам, булай урындык өстәл ягып кына күпме яшәп була. Өйдә утырырга әйбер калмады бит. Булай да уйрыйсың, әни. Өстәвенә салкында тидерсәң нишләрбез соң? Абыйдан үз хакыбызны алгач, яңаларын алырбыз, Аллаһ бирса. Син ул кешедән өметеңне үз Билалым. Хәтта әтиң барында да бер телем ипине дә бездән кызганды ул. Хәзер малыннан өлеш чыгарыр дисеңме? Аның гына малы түгел бит, әни. Безнең дә өлешебез бар ул кибеттә. Бүген барып тагын сөйләшәм мин. Улам. Син һәркемне үзең шикелле чиста күңелле дип беләсең. Адәм баласыннан теләсә нәрсә көтәргә була, балам. Әнием, барыбыз да кешеләр. Аның күңелендә дә изгелек калгандыр әле. Хәле безне күрә бит. Аңлар дип ышанам. Ярар, балам, үзеңә кара. Аббам, безне рәхимсезләр кулына калдырма. Ялынып хәер сорашырга мәҗбүр итмә. Хәерле сатулар Кем булсын. шакырды сине, нигә килдең монда? Гафу ит, абый, мен Ни пычагыма йөрисең монда тагын? Нәрсә сорыйсың? Абый, бу көннәрдә хәлебез начарайып китте. Юнәлеш тә табып булмый. Беләсең, бу кибеттә безнең дә өлешебез бар. Ул элек иде. Хәзер бу җир минеке генә. Киресен расларга кулыңда документың бармы соң? Абый, тукта, гөнаһка керәсең. Ачуымны кабарта башладың син. Гөнаһ савапны синнән өйрәнергәме? Ләкин абый, Җитәр инде. Йылкырлык каз түгел мин сезгә. Сыптырып моннан күзем күрмәсен сине. абый, мине кызганмасаң, әниемне кызган. Бик авыр хәлдә ята ул. Ятса ятсын миңа ни. Абыемны суырганы җитмәгән, хәзер миңа чират җиттеме ни? Ул шәп сөйләш. Анама тел тыш тидергә хакың юк синең. Аның беркем дә суырганы булмады. Беләсең пычагымны. Йыланның башы инде ул синең анаң. Ни әйткәнеңне колагың ишетәме синең? Юкса синең кирәгеңне бирер идем дә бит миңа килешмәс. Ул йыланның башын изәргә кирәк. Зәйнәп кызым, кабаланып кая барасың? Әти, Нәзир апалар иш тарта икән, шунда булышырга бара идем. Афәрин кызым. Иш истатырга шундый кием белән барасыңмы ни? Булар искирди инде, әти. Яңасын гына алып бир дисән, кызым туп-туры. Юк, әти, алай дип әйтергә теләмәдем мин. Зәйнәп кызым, тыңла. Кая барырга телисең шунда бар, ләкин сак йөр. Беләсең, сине сораучылар күбәйде. Бистәдә сүз чыкмасын, ярыймы? Әйдә, кызым, бар. Көчкә чыгып киттем өйдән. Әти сизеп алыр дип бик курыктым. Берәрсеннән колагына чалынса. Мантый башласам иде. Моңа кадәр гел үз өлешебезне алам дип тырышып йөрдем кибеттән. Ләкин булырда эшкә ошамаган. Берәр хәл булдымы әллә, Зәйнәп? Бу көннәрдә яучылар ишәя башлады, Билал. Берәр сылтау табып һәммәсен дә үткәрергә тырышам, ләкин без дә бу эшне тиздән рәсмиләштереп тыныч сулыш алсак. Син әтиеңнән сорау берни түгел, Зәйнәп. Дәвамы ничек булыр? Шул хакта уйлыйм мин. Эшсез сукбай бит мин. Эш табылыр, Билал. Каян беләсең, Зәйнәп? Бистәдә халык эшсезлектән кырыла бит. Берәр әмәлен табарбыз, Билал. Әйдә соңга калмыйча хәл итик бу эшне. Ярар, Зәйнәп. Әнием белән сөйләшим мин. Ул каршы төшмәс дип уйлыйм. Әтиең генә риза булсын.
Ишекне ачыгыз. Ачыгыз ишекне. Ачыгыз ишекне дим сезгә. Ишекне ачыгыз. Тыңла мине, хатын. Җилкәмнән төшеп китегез, аңладыңмы? Ул әдәмактагы улыңны да миңа үстереп торма тагын. Ай Алла. Нинди начарлык эшләдең сиңа минем улым? Белмәмешкә салышып торма. Вакытында абыемны да котыртып бетергән идең. Хәзер чират улыңа җиттеме, ә? Нәрсә сөйлисең син, Марат? Минем нинди начарлыгым тиде сиңа? Эй, былай мырлап мине алдармын дип уйладыңмы? Нәрсә эшләдек без сиңа? Үз хакыбыздан артыгын сорамыйбыз бит. Абыеңның улына карады да күңелең йомшармыймы синең? Үксез ятимнәрне туендырырга ашханам бармы әллә минем, ә? Тыңла мине, хатын. Тагын юлыма аркылы чыгып, байлыгыма күз кыздырасыз икән, валлаһи улыңны да, синең дә башың белән чыкмаячак. Белеп тор. Әйтмәде диме? Монда саубуллашыйк, Билал. Әти күрмәсен сине. Булай да соңга калдым. Тәрәзәдән карап тора торгандыр хәзер. Ярар, Зәйнәп, әйткәннәрне онытма. Ничек кенә булса да мин сине үземә хатынлыкка алам. Сау бул. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Исән сау гына кайттыңмы, балам? Аллага шөкер, әнкәй. Нәрсә булды, улым? Абый янына кагылган идем бүген. Кәҗә кебек киреләнә. Эшәкелегеннән кире кайтмый. Ташла син аны, улым. Эшәкелек уттан күлмәк. Я җиңеннән, якасыннан кабыныр әле беркин. Әни, ул көнне көтсәк безнең җаныбыз чыга бит. Берәр нәрсә булдымы, улым, әйт. Әй, әни, син әйтергә теләгән бер нәрсәм бар. Мин өйләнергә телим. Өйләнергә? Кемгә? Зәйнәпкә, Борхан абыйның кызына. Син рөхсәт бирсәң генә, әни. Йөрәгең кушкач, нинди рөхсәт турында сөйлисең син? Шулай да ныклап уйларга кирәк, улым. Әй, әни, инде озакка сузырга теләмим. Бәлки, иртәгә сорарбыз. Ярар, улым, син дигәнчә булсын. Барып сорарбыз. Ахырыңны хәерле кылсын Раббым. Рәхмәт яусын, әнием, рәхмәт. Әйдә, кызым, тиз бул. Уңганлыгыңны шулай әйтеп күрсәтәсеңме кунакларга? Ярар, әни, алып чыгам. Әйдә, тиз бул. Рәхим итегез. Рәхмәт, кызым. Тәмле булсын. Килү максатыбызга күчек, Борхан әфәнде. Ничәмә еллар инде бу бистәдә бер-беребезне танып беләбез. Зәйнәпне һәрвакыт шатып, үз кызым кебек күрдем. Ә хәзер киленем итеп күрәсе килә. Ягъни Аллаһның буйрыгы, пәйгамбәребезнең сөннәте буенча кызыгыз Зәйнәпне улам Билалга сырыйм. Siz de karşı düşməsiz bu 2 яшьләрнең хәерле гаилә кыруына сәбәпче булыйк.
Кызыбызның хәерле гаилә кыруын без дә телибез анысы. Билал улым, белгәнемчә бер кайда да эшләмисең, әйеме? Әни, әлегә эше юк ешом. Тыңла, Билал. Кыз бала атасы булу җиңел түгел. Алла буйырса вакыты җиткәч, үзең дә аңларсың. Барлык әтиләр кызларын кияүгә биргәндә ким дигәндә үз яннарындагы шәрәхәттә булуларын тели. Син яхшы хылыклы, итәгатьле, шибәр, шәп егетсең, беләм. Ләкин бер эшкә урнашмыйча Зәйнәпкә өйләнергә рөхсәт бирә алмыйм. Мин аңларга тырыш, зинһар. Бу ни бу? Беркем дә хәлебезгә кергә теләми. Ярсыма, улым. Утыр әле, тынычлан. Ни ярдәм кулы сузыч? Ни юл күрсәтүчебез юк безнең? Нишләп әтием үлгәч барысы да шәлпәрәмә килде? Мин өйләнергә телим. Нәрсәсе начар моның? Мин дә барлык кешеләр шикелле намусым белән гаилә корырга телим. Нәрсәсе дөрес түгел моның? Бар да дөрес, улым. Ләкин йөрәгеңдәге мәхәббәткә сабырлыкны да кушарга кирәк. Сабырлык дисең дә бит аның белән бер кайда барып булмый. Хәзер барып абыйга кирәген биреп кайтасы иде. Алай деме, улым. Авырлыкларга шыдап, мәшәкатьләргә сабыр итә алмыйбыз икән, димәк максатыбызга да ирешә алмаячакбыз. Шуңа күрә башкалардан ярдәм көтәбез дә. Ә иң зур ярдәм Аллаһтан килгән ярдәм, улым. Ә бу ярдәмгә ирешүнең юлы аннан, ягъни Аллаһтан насрап, аннары сабырлык белән көтүдән тора. Әйдә, тынычлан хәзер. Иртәгә эш эзләп кайтырсың. Бәлкем, көтелмәгән җирдән өмет капкасы ачылыр. Бирешмә, ярыймы, улым? Иншаллах, әни. Иншаллах. Нәҗип, 16-лы ашкышны алып кил әле. Ярар, устам. Аллаһ куат бирсен. Тыңлыйм сезне. Хәерле көннәр. Мин Мәхмүд әфәнде белән күрешергә теләгән идем. Кайсы Мәхмүд белән? Мәхмүд Айтуган. Бу урынның хуҗасы иде. Әтиемнең элеккеге дусты була. Мәхмүд әфәнде дисеңме? Әйе. Мәрхүм булып киткәненә 1 елдан артык инде. Хәзер бу эш урыны миңа калды. Нигә эзләп йөридең аны? Мин һөнәр мәктәбен тәмамлаган кеше. Мотор төзәтә беләм. Урын булса эшкә урнашырга теләгән идем. Юк шул, юк. Шулай да ара-тирә күренгәләп йөр. Бәлким берәр нәрсә табылыр. Ярар, рәхмәт. Сиңа да рәхмәт. Менә бу җирдән әйбәтләп кыз. Монда да менә. Әйдә, Нургали, күчерегез буларны эшкә. Күчер, әйдә. Тиз булыгыз инде, яңгыр төшә хәзер, тиз булыгыз. Аллаһ куат бирсен. Рәхмәт. Эш эзләп йөрүем иде. Эш эзлисең димәк. Әйе. Бигрәк иркә күренәсең, булдыра алырсыңмы соң? Мин һөнәр мәктәбен тәмамласам да, ком ташып эшләргә дә ризамын. Саташасың мәллә. Син шикелле салам сыйрактан инде еш чыксын. Бар, иңә кайт, эш фәлән юк монда. Тиз булыгыз инде, тиз, тиз. О, исәнме, Билал, хәлләрең ничек? Рәхмәт, Нурхат. Ничек булсын? Иртәдән бирле эш эзләп йөрим. Эш дисеңме? Кибетегез белән нәрсә булды? Ул хәзер безнеке түгел. Ярар, сөйләсәң озакка китер, сөйләүнең мәгънәсе дә юк. Менә нәрсә? Юл идарәсе эшчеләр алырга имтихан ачкан икән. Мин дә мөрәҗәгать иттем. Шуннан кайтуым. Син дә барып кара теләсәң. Юллар идарәсе дисеңме? Рәхмәтләр яусын үзеңә. Ишетмәгән идем. Барам әлбәттә. Ярар, сау бул. Сау бул. Миңа да анкета бирмәссезме? Алыгыз, әлбәттә. Бу имтиханнар барысы да кият.
Анда кірушілер алданық белгілі инде. Дөрес әйтәсең, дустым. Таныш белеш булмаса беттең. Туған, сенің танышларың бармысың? Юк. Алай сан ипшағыма тұтырасың анкетіні. Бүтінісі белгілі деймсіңа. Менім абый ішіні істен халиткенге келдім мен. Сен юққа ересің мұнда? Нәрсе? Таныш белешсез булмыймы? Ей, туғанқай, таныш білішің юқ екен, бұлатың юқ екен. Не кіресің алайса сен? Шулай да беріп қарайым. Ташла өзіңні юқ қалдап ирме. Бұ дүнияда арқа тірәң болмаса, ялағайланып ирмәсәң, бір қая бара алмассың. Көпме тырышсаң да бушқа. Сенің иші кішілер иесіз, яқлаушысыз міскен хайыршылар. Ей, туғанқай, таныш білішің юқ, бұлатың юқ, нек яшисің олайса сен? Ей Раббым, сабырлық бер. Ике ипи берегіз әлі. Қазір 1 минут, қатынларын өткәрейін. Иртәгә Мәликә ханымда киләмесең? Юк инде, кая, аның эше башыннан ашкан. Кыз сырарга баралар бит. Шулаймы ни? Илшатка дисеңме? Кемне сырыйларсың? Бурханның кызы Зәйнәпне шатканнар икән. Зәйнәпкә бәхет елмайды дигән. Чиновник хатыны булырга да язган икән үзенә. Зәйнәп матур кыз бит. Ниндидер мискин хәерчегә бирмәсләр инде. Нәрсә сорамакчы идем. Синең ныгыт бер чагы ашың. Күзің суқыр мәлі? Ey Allah'ım, hayırı bilen bulsun. Dilekleri barıp çıkmasın Rabbim. Бірер ішке орнашмыша, Зәйнәпкә иленуіңе рұқсат бере алмайым. Зәйнәп матур кыз бит. Ниндидер мискин хәерчегә бирмәсләр инде. Күпме тырышсаң да буш. Сенің іші кішілер иесіз, яқлаушысыз, міскін хайыршылар алар. Yok, men yoqlovchisiz, iyasiz xayrchi tugilman. Eng zo'r yordam Allohdan kelgan yordam olam. Bu yordamga erishishning yo'li ondan, ya'ni Allohdan nasrab, onları sabırlık bilan kutuvdan tura. Ey Rabbim, men bilem ki, senin güç kudretin bar narsaga da jete. Men ise gajiz güçsüz, sabırsız bendenmin. Kimçiliklerim, gayip hatalarım bir hesap. Lakin senin rahmet kapkandan başka baş urunu yok. Ey Rabbim, zinhar için beni iyesiz, yoqlovchisiz kaldırma. Rahmet kapkanını mina daş. Tübensitilüden, jabirlenu ham qiyirsiltuludan meni sakla. Ey Rabbim, mina şefkat muamele kıl. Көз яшьле анам хакына харам юлга басмавым өчен Раббым. Нәрсә булды, Әхмәт? Білмейім, қарайық әлі. Estağfirullah. Tün ortasında нәрсе болды екен, ә? Мен бит машина түзәтудің нәрсе екенін де білмейм. Міне сен әмә, тау ортасында тұрып қалдық. Telefonda tutmay ekanmanda. Ne ishlarimiz hozir? Xayrli kishlar. Xayrli kishlar. Alloh yordam bersin. Rahmat, mіне машина ватылғаш тұрып қалдық мұнда. Bu тирәдә машина түзәтүче бармы икән? Теләсәгез мен карап карыйм. Қолыңнан килә торган эшме? Әйе, һөнәр мәктәбен тәмамлаган идем. Шөкер, әзме күпме булдырабыз? Bir de bulay soңорганы юк иде. Ey Аллам. Кайда буларга мөмкин икән бу вакытта? Моторны кабызып карагыз әле.
Рәхмәт, кулыңнан куанып яша. Булганынча. Алланың рәхмәте яусын. Син булмасаң, Алай демәгез инде. машина төзәтүдә эшлисеңме? Эшсезмен әлегә. Ләкин озакламый бер эшкә урнашам. Берничә көннән юллар идарәсенең кабул итү имтиханнар була. Насыйп булса, берәр эш табылыр. Бу вакытта эшкә урнашу бик авыр бит. Ә синең таныш белешең, рекомендация бирүшең бармы? Эшкә ничек урнашасың? Бүгеннән башлап рекомендация бирүчем, яклаучым да Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә эшкә урнашуыма һич шиксез ышанам мин. Шундый ышаныч белән әйтәсең, үскәнем. Без бит дөнья дигән җирдә яшибез. Барлык дуалар бу дөньяда кабул ителмәй, ә кайберләренә җавап теге дөньяда бирелә. Дөрес әйтәсез. Ләкин мин һәм карт әнием авырлыклар эчендә яшибез. Ялгыз, яклаучысыз, иясез калдык. Изге йөрәкле әнием миңа бер нәрсә өйрәтте. Нәрсә өйрәттең иң? Шын күңелдән ышанып кылган дуганы Аллаһ кабул итә. Мин Раббыма ышанам. Мин дуга кылдым һәм аның кабул буласын шын күңелдән сизәм. Ничек сиздең, үскәнем? Сөйгән кеше сөйгәненең капкасыннан буш кайтарылмый. Күңелемдә сөйгәнемне тойдым. Ул сөюдә кабул булганлыгын сизендем. Мин бу имтиханны уңышлы бирәм, Аллаһ бирсә. Аллаһ мұрадыңа ирештирсен сине. Амин, рәхмәт. Рөхсәт бирсәгез, мин кайтыйм, әнием кайгырыр. Тукта, бистәгә кадәр алып кайтыйк. Юк, тегеннән кыска юл бар. Исән сау кайтыгыз. Сау бул. Яшь кенә егет булса да, нинди акыллы сүзләр әйтә, Юнус? Имтиханны тапшырып мурадына ирешсен иде дип әйтәсе килә. Ләкин йөзләгән кеше арасыннан бу бик тавыр. Кызганыш, Юнус. Мондый шәп егетләрнең әрәм булу китүләре бик кызганыш. Нинди әрәм булу дисең син? Әйткәннәрен ишетмәдеңме ни? Мондый самими ышаныч нәтиҗәсез калмас шәт. Аллаһ ярдәмчесе булсын. Allah'ım yardımcın bulsun Allah'ım. Günler boyu senin için dualar kılıp oturam. Yaş kiliş bir boşuna şul kadar gazaplar bilmezsin Rabbim. İnşallah әнием. Аллаһ барлык нәрсәнең дә хуҗасы. Ул бәндәләренә күтәрә алмаслык авырлыклары бирде дисеңме? Син дугаңнан гына калдырма. Бәгыркәем. Allah zihningni artırsın. Dil aşkışlara bilsin. Şatlıklı haberler bilengine kayıt. İnşallah әнием, сау бул. Sağ ol oğlum. Бу имтихан гадел булсын дип, көне-төне тырыштык бит, Юнус. Ә хәзер ничек инде бу фәләннең инесе, тегесенең блаты бар дип аларны ничек эшкә алмак кирәк? Өстән басым бик көчле, Әхмәт. Хәтта берсе министрлыктан. Ә менә бусын нишләтәбез, Юнус? Имтихан нәтиҗәсе тиешле сыйфатлары да тегесеннән күпкә өстенрәк. Монда 400 кешедән артык кеше имтихан тапшыра. Ягъни 400 өмет. Буларның 9-ы гына эшкә кабул ителәчәк. Юк, нахак нәтиҗә ясау килешми безгә. Һәм ахирәттә хисабын бирә алмабыз. Дөрес әйтәсең. Моны эшкә алмасак, безгә эләгәчәк билгеле. Ә бит хаклы булган кешенең хакын бирмәсәк, теге дөньяда эләгәчәк, Юнус.
Sening vijdoning qaysin qo'shay, Yunus? Tigi kishidan bizga elagashak, lakin Bo'lsin do'stim, bo'lsin. Biz to'g'riliqdan toypilmayq, Yunus. Nohaqqa birovni yoqlamoqcha adil ish etsak shul jetgan. Biroz qiyu bo'lirga kerak. Yaxshi kishilardan noshar kishilar qadar qiyu bo'lsalar, bu dunyoda mening xatli jafo chekuvchilar bo'lar edimisan? g'afur etasiz, imtihon natijalari qayda olingan ekan? Koridorning ozog'ida o'ng yoq bilmadi. Bu yoqdanmi? Rahmat. Shunday adil saylovlar o'tkazganingiz uchun Uchirijdeniyev ismidan rahmatlarimni bildiraman sizga. Bizning vazifamiz shu, mudir efendi. Bizda bizga tog'in kelagiz, xayrli yo'llar. Sog' bo'ling'iz, mudir efendi. Sog' bo'ling'iz, sog' bo'l. Sog' bo'ling'iz, mudir efendi. Isanmisiz? Isanmisiz? Sizni bunda ko'rgach obtirab ketdim. Mudirlik tashlaysizmi? Yo'q. Bizni yo'llar idorasi hokimiyatidan belgiladilar. Mana sen topshirgan imtihon uchun. Shulaymini? Sen imtihonni nechik yozdingsan? Aybat, Alloh bersa, men de natijani bilirga deb keldim. Umidlanasingmi? Yuzlarcha kishi orasidan bek shitinansi. Ayyi, umidlanam. Uskanim, imtihonni o'ngishli bergan bo'lmasang-da, to'g'riliqdan yuz shiyirma. Mana eng muhimi shu. Qaral uskanim, senga gul uskanim deb dasham, isming nechiksan? Bilal. Tingla Bilal. To'xta. Bilal desingmi? Ayyi. Familiyang nechik? Ahmadjon. Bilal Ahmadjonmi? Ayyi, narsa bo'ldi? Sen imtihonni o'ngishli berding, Bilal. O'ngishli deysizmi? Ayyi Bilal, o'z tirishliging bilan bo'ldirding. Tigi qog'ozni, demak Bilal uchun yutgan bo'lganmiz, Ahmad. Bek shansli ikkinchisini bo'ldi bu. Yo'q bo'lsa shans tugul bet Yunus. Ol bulay bulasın başından o'q bilaydi. Bu vaqtda ishga o'rnashuv bek og'ir bet. Sening tanish bilishing, rekomendatsiya berishing bormi? Ishga nechik o'rnashasan? Bugundan boshlab rekomendatsiya berishim, yo'qlovishimda Alloh Taala. Shunga ko'ra ishga o'rnashuvimga hech cheksiz ishonaman. Shunday ishonish bilan aytasan uskanim, biz bir dunyo degan yerda yashaymiz. Barliq duolar bu dunyoda qabul etilmay. Qayberlarına javob tigi dunyoda beriladi. Durust aytasiz. Lakin men ham qort aniyim o'g'irliqlar ishida yashaymiz. Yolg'iz, yo'qlovchisiz, iyasiz qoldik. Izgi yuraklarning menga bir narsa o'rgatdi. Narsa o'rgatdan eng? Shin ko'ngildan shonib qilgan duoni Alloh qabul etadi. Men Rabbimga ishonam. Men duo qildim, ham uning qabul bo'lasin shin ko'ngildan sezam. Nechik sezding uskanim? Suygan kishi suyganining qopqasidan bo'sh qaytarilmay. Ko'nglimda suyganimni tuydim. U suyuda qabul bo'lganligini sezindim. Men bu imtihonni o'ngishli beraman, Alloh buyursa. Аңа sığınıp da o'kingan kishi bormisin bu dunyoda? Ham butunisin tiyishincha yerine yetkirib ishlab da umidlar suna borgan uchroqda Allohning yordami аңа erishmay qolsin. Men Rabbimni bek yaqin ko'ram. Ham ishonam, ol da meni yaqin ko'ra. Kishi yaqinina buluşmay qolurmisin? Bilal, sen Allohning yaratgan bandasi bo'lgansan. Bizni alla qo'ylardan yoningga keltirib, sening xizmatching qildi. Allah seni hem senday Bilallarni yordamidan tashlamasin edi.